Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен без гүзәл хатын-кыз Исянова Әлфия Касимовнага юллыйбыз. Бүген 15 октябрь көнне ул үзенең 27 яшьлек матур туган көнен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны газиз әти-әнисе, абысы Расим, апалары Альбина һәм Алсу, абылары Рамил һәм Рушан барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез Айымбура авылында 27 ел элек 6 балалы гаиләдә иң төпчеге булып якты дөньяга аваз салды. Үзенә кадәр туган 2 апасы һәм 3 абысы өчен ул бик кадерле сеңел булып үсте. Тыйнак һәм тырыш кыз бала мәктәпне тәмамлап Пенза шәһәренең медицина көллиятенә укырга керде. Кулына дипломын алып, үз һөнәре буенча хезмәт юлында башлап җибәрде. 2023 елның карлы-буранлы гыйнвар аенда үз мәхәббәтен Урта Әләзән авылы егете Илһамны очратып, матур гаиләсен кырды. Бүгенге көндә алар бик тату булып Пенза шәһәрендә гомер сөрәләр. Татлы алмабыз тууы белән безнең яшәешебезгә ям һәм мәгънә өстәлде. Балабыз бушка гына үз һөнәрен сайламаган, аның күңеле олы, йөрәге мәрхәмәтле. Бик тә кирәкле һөнәрләрнең берсе шәфкать тоташы. Шәфкать тоташы булып эшләү кызыклы гына түгел, авыр да. Эш вакытында төрле хылыклы кешеләр белән аралашырга туры килә. Әмма сабыгырга ярдәм иткән авырулардан рәхмәт сүзләре ишетү бик рәхәт буладыр. Алар юкка гына нәкъ менә шәфкать туташы дип атамыйлар шул. Аларның күңелләре изге, уйлары шәфкатьле. Балабыз да шушы һөнәр иясе. Акыллы, тырыш хезмәткәр буларак ул эшендә дә хөрмәт ителенде. Килен буларак та ул бик мәрхәмәтле. Балабызның тормышына сыкланып карыйбыз. Аның шул кадәр сабыр булуына да таң калабыз. Ия бер Аллам, шушы татлы алмабызга, сөекле сеңелебезгә бары сабырлык һәм саулык сорыйбыз. Чөнки калганы Аллага шөкер барысы да бараның. Тормыш иптәше белән бергә шушы тормыш юлы буйлап атласыннар иде алда да. Рәхмәт балабыз, кадерлебез, шәфкать тулы йөрәгең белән безгә дә караганың өчен. Без синнән мең риза кызыбыз. Хәйр-фатихабыз юлларыңда сине саклап йөртсен. Эшеңдә бары җиңеллек кенә китерсен. Бәхетлеме диеп сорамагыз. Җавап бирәм. Әйе, бәхетле. Әниеп дип торган 6 балам бар. Үзем таптым иң зур бәхетне. Иң зур бәхет бит ул әни булу. Сөеп, назлап карау балаңа. Сабыйыңнан көләш йөзен күрү, иң зур шатлык бит ул анага. Әни булу бәхетеннән Ходай айырмасын иде беркемне. Һәр хатын-кыз тоеп ул бәхетне булсын иде һәр шәхси кемле. Кызлы әни бәхетле дип әйтмиләр юкка гына. Әниләрнең хәлен аңлый бары тик кызлар гына. Җанга рәхәт кызлы булу һәр бер хатын-кыз өчен. Бәхетле булса кызлары зур шатлык ана өчен. Котлы булсын балам бәйрәмең. Кабул итсин теләк бәйләмен. Бәхет кәсәң тулып агылсын, булган кайгыларың югалсын. Без барыбыз сине яратабыз, сыкланабыз гомер юлыңа. Авыр чакта әти-әни дугасын юлдаш итеп ал кулыңа. Хөрмәтле Әлфия Касимовна, туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Гомер бәйрәме, туган көн, ул туган көн, дус туганнары җыелышып, бәйрәм итә торган көн. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын.
бик бәхетле, гөрләп